2022 елдың ярты йыллыгына матбугатка язылу кампаниясы бара. Республиканың абруйлы басмаһы Агыйдел киләһе елда укучыларга нимә тәкъдим итә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Агыйдел журналының баш мөхәррире урынбасары Әхмәр Гомәр Утабай. Һаумыгыз. Шулай итеп, матбугатка язылу бара. Агыйдел киләһе елда укучыларына нимә тәкъдим итә дигән сорауга җавап бирдән алда, быел укучыларыгызда нимә мөһимдер шул турында һөйләшәйек, чөнки бик үзенчәлекле ел булды Агыйдел өчен. Махсус басмалар, хикәяләр йыентыгы, шигърият йыентыгы, шулар турында һөйләшә башлыйк. Бunda әйтер кирәк, менә 23 елдан башлап сыга бит безнең журнал. Мына Тидән 100 еллыгын белдерә. 2 елдан 100 еллыгы була бит. Мына шул 23 елдан бирле сыга башлаганда бирле бер калыпта сыгып килгән ул бит. Бер нимәлә форматта тышлыгы бер төрле бит. Мына былтыр безгә баш мөхәррир булып яшь буындан мына шул Мөнир Кунафин килгәс, бөтенләй икенче төрле карашлы кеше бит инде. Безнең талантлы прозаик, драматург. Ул бүтә булган калыптарды емерде һәм журналдың бүтүндәй икенче йөзен барлыкка китерде. Шундай мобильный команда, коллектив тупланды һәм без шул яңыса эшләй башладык. Махсус сандар барлыкка сыга башланды. Махсус сандар әле генә булган дип яңлык дип әйтмәйм инде. Ул Булат ага Рафиков вакытында ла булды махсус сандар. Әйтәйек, журнал исендә журнал, Шуңкар, Бәпембә, Шуңкардан Шуңкар журналы барлыкка килде. Башка сыкты. Бәпембәнән Акбулат журналы барлыкка килде бит. Яшьләр иҗатының махсус сандарын сыгара торган Булат агай. Ул вакытта сыгарган хәлдә лә шул Агыйделнең үзенең нимәһендә канваһында сыгайын бит. Хәзерге махсус сандар бөтенләй икесе төрле. Әйтәйек, Муртаза Рәхимов дигән Галим Хисамовның айрын романын тотыш нимәләр басып сыгардык. Шуннан тыш менә кемдең Фүлүр Галимовның Шаймуратов генерал романы бер ханда тотышлай китап булып сыкты. Бу журнал гына түгел, бу китап. Айрым китап дип атарга була инде. Шулай ук менә хикәяләр ханы менә былтыр сыкты, ул 11нче ханда бит. Менә бу ханды хәзерге вакытта шул тиклем эзләйләр. Хатта үзебездә калмады, менә яшьлеккә тоткан ханды алып килдем бит. Менә бу күргәзмә ханына күргәзмә ханды. Шуннан менә шигърияткә багышланган хан бит, махсус хан. Монда тик шигъри әсәрләр генә тупталды. Шулай ук шигырь китабы дип тә әйтергә була бит. Яңгыса сыга башлагас, безгә шылтыраталар инде. Укучылар шылтырата. Бергә сакта атаебыз, әсәебез ялдыра торгайны. Менә шундай хан сыккан икән, хикәяләр сыккан икән. Журнал һаман да сыгамы ни ул дип бит. Оны күргәндәр. Бу игътибарда ялы бит, бу алып димәк. Игътибарда ялы бит. Менә Муртаза Рәхимов аны сыккас бит. Менән районнардан килеп, элекке беренче секретарьдар, хакимият башлыклары килеп, хәзер хаклы ялда булган ошо журналда редакциягә килеп эзләп йөрүләр инде. Ул хан бөтенләй юк хәзер бит. Менә шундай хандары кызыксыну белән безнең сыга инде. Быел менә 11нче ханда безнең сюрприз булачак. Уны сюрпризды алда әйтһәң дә әйтмәһәң дә дигән нимә була инде. Махсус проза ханы булачак. Анда хикәяләр генә түгел. Роман, повесть, хикәяләр кем белән Таңсулпан Гарипов белән әңгәмә, бик кызыклы әңгәмә. Уның иҗатына бәйле инде. Журналдың тышында Таңсулпан апайның фотоһы булачак инде. Менә 11нче хан сундайрак. Бу хандарды махсус рәвештә шул райондар дип әйтәйем, кешеләр күп алдыралар. Ул безнең өчен дә шулай ук тиражда хаклаудың бер формаһы инде. Әйткәндә, күпме тиражмасы әлеге вакытта Агыйдел? Әлеге вакытта безнең уртасы алганда еллык тираж 2200 бит. Әгәр дә Россия кимәлендәге әдәби журналлар белән караганда безнең тиражыбыз улаганда күбрәк һәм сагыштырмаса караганда без тотыруклы хәлдә үзебезнең журналыбызны хаклап киләбез инде. Безне бүгенге көндә журнал сыгаруы бит. Безнең коллектив шундай тупланган. Менә Мөнир үзе бит инде, Салават Әбүзәр шагыйре бит. Гөлнара Хәлфетдинова, Галимә Луиза Кирәева бит. Ягъни төрле яклы иҗатчылар йыелган монда. Менә ул шундай Дилбәр Ишмуратова, менә шундай безгә Нур Хәбиров бит верскалай бит. Ул ошо безнең нимәләр коллектив шундай тупланды. Хәзерге вакытта журнал сыгару проблемаһы әзерләп сыгару безгә әллә ни проблема түгел бит. Проблема нимәлә? Тарату. Чөнки хәзерге вакытта төрле журналдар күп.
электрон саралар, интернет, башка төрле саралар. Укыйм дигән кешегә сынапта укырлык бар. Интернетта ла бар, шулай ук кагыз вариантта ла бар, китап магазиндары тулып ята. Димәк, ошо ниндидер үзенең урынын табу кирәк. Ошо дөньяга әдилгән. Ничек ярдәм итәһегез журналыгызга? Без төрлесе эзләйбез. Менә мәсәлән, мин сагыштырып карадым бит. Мин 2008 елда Армениядән кайткач Агыйдел журналында эшләп алдым. Шунда Булат агай Рафиков баш мөхәррир ул минем күз алдында шылтыратты. Илеш районының беренче секретары Тәлгат Рахмановка. Социалистик хезмәт герое бит инде бит. Тәлгат Лутфулла улы подписка башланды бит әле тип районда бит. Шуннан әйтә, ул әйтте районда Баймак күп язылды ди. 5000 тигәйне. Улай баһа миңа да 5 тият. Ягъни Илеш белән Баймак арасында ярышу булган. Ул вакытта шулай эшләнә инде подписка. Ә бүген без булай эшләй алмыйбыз. Булай эшләй алмыйбыз. Хәзерге вакытта бөтенләй икесе төрле заманда яшәйбез бит инде. Без шулай да барыбыр да Агыйделнең тогры достары бар. Энтузиаст безнең достарыбыз бар. Безнең менә Күгәрсен районы хакимият башлыгы Гайса Янбаев бит. Янсура районының хакимият башлыгы Дамин Юланов бит. Хайбулла районының хакимият башлыгы Рөстәм Шәрипов, Баймак районының хакимият башлыгы Әмин Фәнис, хакимият башлыктары безне көтүп кенә торалар бит. Һәм улар безнең һәр вакытта подписка эшләү мәсьәләһен уйларга барһак, безне һәйбәтләп каршылайлар бит. Һәм ярдәм итәләр. Менә уларга ошо моментта файдаланып рәхмәт әйткем килә. Шулай ук безнең энтузиастларыбыз бар айрым. Улар авылларда яшәйдәр. Biz alternatif yol menен таратабыз бит журналда бит. Biz уларга алып барабыз бит һәм улар үзләренең авылларында тараталар. Коллективларында үзләре аксайып тараталар. Alternatif yol менен ул 250 сумга арзанрак почта ялган караганда күрәсендән Айгөл Айткулова, Зәлия Янсура районыннан Зәлия Дамировна бит. Шуннан Оксана Халимовна Сымбулатова Хайбулланан, Баймактан Әкрәм Кайыпкулов, Таңхлу Вәлиева, Айгөл Идилбаева, Хазина Искужиналар бит. Шуннан Белилдән Фүрә апай Низамова. Ягъни бу кешеләр үзләре журналга языла һәм инде авылларында яшәгән ерләрендә халыкка ошо журналды yetkерәтеп итәләр. Yetkерәләр. Уларга шулай ук рәхмәт әйткән килә. Чөнки улар ошо юл менән бит. Без уның өчен уларга беринде дә акча түләмәйбез бит. Улар үзләренең патриотик тойгы менән бит. Шул хәлдә аңлап безгә ярдәм итәләр инде. Ул ысын мәгънәһендәге улар патриоттар дип әйтер инем инде. Әнисен патриоттар дип атайбыз. Журналда тарату ул ниндидер юлһәрлек буламыни? Ну, барыбер да ул кыйммәттәр икенче төрле нәмәләрне баһаланган вакытта бит. Кешеләр үзләренең вакытын йәлләмәенсә, үзләренең һаулыгын йәлләмәенсә, ошо юл менән безгә тараталар икән. Мәсәлән, Әкрәм агай Кайыпкулов бит. Баймактан 40 сакрымалыкта ул авылда яшәй бит. Без ай һайын журналда апарабыз. Ул шул авылдан килеп, Баймак аларында безне каршылап, рюкзагына журналдарды тултырып, авылына югып алып кайта. Ягъни бу авылга югары әдәби хүзде yetkерү. Yetkерүсе, һәм Бына шуның өчен дә ул юлһәрлек дип атарга мөмкин. Ул үзенең вакытын нимәһен йәлләмәйсә, ул пенсия яшендә бит инде бит. Ул моны үзе шундай теге үзенең йөрәк кушуы буенча ошо журналларда тарата инде. Ундай кешеләр безнең Аллага шөкер. Һәм шундый кешеләр бар да, Агыйделдә укучылар бар да, әдәби башкорт теленең киләсәге бернинди дә борсулы тудырмай. Шулай бит. Шулай инде. Бына һез әйттегез, шигъри әсәрләр бар, хикәяләр, сәсмә әсәрләр басылып тора Агыйделдә. Әдәби тәнкыйтькә килгәндә, чөнки әдәбиятты бит, әдәбият итүсе ул әдәби тәнкыйть, шулай бит. Бармы? Басыламы? Басыла, но әдәби тәнкыйть Әмир агай Әминовның шундай бер һүзе бар бит. Миңа һүзе охшай. Тәнкыйтьләрне кимәлдә әсәр язып кирәк бит әле бит. Ул әсәр тәнкыйть кимәлендә түбән булуы бар бит. Әмма ләкин әдәби тәнкыйть үсешен өчен полемика культурага кирәк. Ягъни язучы һин язган тәнкыйтьне кабул итә белергә тиеш бит. Полемикага культура үсешен өчен бит. Ул ниндәйдер кимәлдә теге махсус бер теге курс үтеп кенә өйрәнеп булмай. Ул табигый күренеш бит. Чөнки фикер югарылыгы шулай. Шулай, мин әдәби баһалама дип әйтер идем. Тәнкыйтьтә шулай ук бит, ыңгаяктарында баһалау бар бит инде бит. Бездә
тәнкыйть үзе ул совет усурунан калган фақат юкка сыгаруга тәнкыйтьләргә тигән генә нимәне аңлата алмак бит. Буны әдәбият Ләкин монда бит әдәби дигән һүз бар. Димәк, әдәби әсәрдә әсәр итүсе ул табыш әдәби тәнкыйть. Шундый күзлектән карау. Тәнкыйтьләү генә дип аңларга ярамый тәнкыйтьте. Онда бит ыңгай яктарында әйтелә бит. Шул вакытта баһалауга гына мактауга курылган әсәр әдәби тәнкыйть булуы бар бит. Шуңа монда тәнкыйть күзен бәлким алмаштырырга кирәк дип. Ысынлапта Әмир Әминовтың һүзләре белән килешмәү мөмкин түгел. Әдәби тәнкыйть силәрнең гомумән тәнкыйтьчеләрнең игътибарын ялып итерлек әдәби әсәрләрдә бүген кирәк. Кирәк. Ә һеҙҙең үҙегеҙҙең ижадҡа килгәндә уҡыусыларҙы ниндәй яңы әҫәрҙәр менән һөйөндөрмәксеһегеҙ? Сер генә әйтеп әйтәм, менә шул 11 саһыңдага әҙерләнем инде. Тыуҙан ҡурҡыу тигән хикәйә. Буранбай роман эсендә эшләйем инде. Был күптән билдәле инде. Алла бирһә, алдағы йылдың бер һанында тәҡдим итеп үтәләйем инде. Менә шулай уҡ, менә беҙҙең нимәнең редакцияның нимәһендә, папкаһында ниндәй әйберҙәр, романдар бар. Менә 5 романда әйтеп үтәм бит. Мәүлид Ямалитовтың Ишмөхәмәт Мырҙаҡаев, Наил Ғайтбаевтың Йән тигән романы. Шуның Рәлис Урағоловтың бер романы, Ринат Камаловтың, Идрис Нурмановтың, менә шундай авторҙарҙың романдары бар бит. Гомумән беҙҙең ул романдарҙы хатта алдағы йылда ғына һыйҙырып итеп булмай. 1-2-3 йылға итерлек үзе. Шулай уҡ айырым хан булып сығасаҡмы? Айырым хан булып бөтәһе сыҡмаясаҡ. Ҡайберҙәре сығыуы ихтимал бит. Беҙ әле ҡайныһын айырым хан итеп баҫыу тураһында уйлайбыҙ бит. Ниндәйерәк ул нисек аталыр һәм нисек теге хәл итербеҙ? Быны әлегә сер булып тора инде беҙгә. Шулай итеп тамашасыларға теләктәрегеҙ. Меркаторҙың боронғо Европа тарихсыларының картаһында ҡараһаң бит, унда Ағиҙел йылғаһы Итил тип яҙылған. Иремәлдең итәгендә башланған ерен алып Каспийға ҡойғанға һәтлем Итил йылғаһы ҡуйылған. Унда Кама ла юҡ, Волга ла юҡ. Был нимә тураһында һөйләй? Йылғаға, шул йылға буйында йәшәгән халыҡ исем бирә бит. Беҙҙең мөхитебеҙ, беҙҙең даирәбеҙ шул тиклем киң бит. Ағиҙел журналының нисек сығыу, уның һаҡланып ҡалыуы бит. Ул Рәсәй донъяһының да, Каманың да, Волганың да һаҡланып ҡалыуынан аңлата. Волга һүҙе, ул төрки һүҙе, ул йылға тигәнде аңлата бит. Был яҡтан ҡарағанда ла бит. Беҙ барыбер ҙә бер Рәсәйҙә йәшәйбеҙ, бер республикала йәшәйбеҙ. Үҙебеҙҙең журналыбыҙҙы, Ағиҙелебеҙҙе һаҡлап ҡалһаҡ бит. Халҡыбыҙ да йәшәйәсәк, Башҡортостаныбыҙ да йәшәйәсәк, Рәсәйебеҙ дә йәшәйәсәк. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Ижади уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Ағиҙел журналының баш мөхәррир урынбаҫары Әхмәр Ғүмәр Үтәбай булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.